الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون صدق رسول الله أما بعد Барча галәмнәрне, кешеләрне вә җеннәрне, күкләрне вә җирләрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбызның, Раббыбыз Аллаһның барлыгына һәм берлегенә иман китергән мөэмин мөселман кардәшләрем! Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызның ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп һәм белмичә кылган зур һәм кече генә хаталарыбызны, ялгышларыбызны, кимчелекләребезне Үзенең киң мәгъфирәте белән ярлыкаса, гафу кылса иде. Үзенең Фирдәвес җәннәтләрендә дә күрешергә насыйплардан әйләсә иде, иншаллаһ вә Тәгалә. Һәм инде күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, кайнар сәламнәребез ахыргы пәйгамбәр, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең Рухи шәрифләренә ирешеп торса иде. Инде бүген сезнең белән ошбу мөбарәк булган җомга көннәрендә бөтенебезгә кагыла торган шундый бер э, тема турында сөйләшәсем килә. Бу инде безнең бу тема э, бәләгать яшенә ирешкән һәм дә инде тирән картлыкка ирешкән, бәләгать яшенә ирешкәннән соң тирән картлыкка кадәр шушы дөньядан инде Шушы дөньядан ахирәткә күчкәнчегә кадәр һәрберебез өчен дә урынлы булган тема, ул да булса инде гөнаһлар турында сөйләшәсем килә. Бу һәрберебез өчен урынлы, чөнки беләбез, һәрберебез инде шушы дөньяда иң зур максатыбыз Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә теләү, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү. Һәм инде шушы юлда безгә киртә булган, шушы юлга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүгә зур дошман булган, беренчедән инде Иблис бар, икенчедән безнең нәфсебез бар. Һәм инде һәр көнне безгә шушы нәрсә белән, ике нәрсә белән көрәшәсе, көрәшергә туры килә. Әгәр дә көрәшми башласак, шул мизгелдә без инде бирешәбез дигән сүз. Ләкин һәрбер гамәлләребездә, һәрбер кылган начар, яман гамәлләребездә шайтанны гына, иблисне генә гаепләү, әлбәттә, дөрес тә, дөреслеккә дә туры килми. Ни өчен? Чөнки иблис мәлгун, ул безне инде беребезне дә ниндидер гамәлләрне кылуга мәҗбүр итә алмый. Һәрбер кеше, һәрбер адәм баласы үзенең кылган гамәлләре өчен үзе генә җаваплы һәм кыямәт көнендә үзе генә җавап бирәчәк. Галимнәребез әйтә, шушы дөньяда инде шушы шайтан вәсвәсәсенә каршы көрәшмәүче, гөнаһларга каршы көрәшмәүче кешенең шушы дөньяда ук күренә торган иң зур газабы, ул да булса инде шушы гөнаһларны танымый башлау. Ягъни кешенең күңеле ката, кешенең калебе ката. Ул инде беренче мәртәбә кылган вакытта кеше борчыла, икенче мәртәбә кылган вакытта да борчыла. Аннан соң инде кыла, кыла, һаман да кабатлый шушы гамәлне. Аңа шушы гөнаһ инде кечкенә генә бер гөнаһ шикелле булып тоела башлый. Һәм инде зуррак гөнаһ кылу аның өчен кечкенә генә гөнаһ кебек тоела башлый. Зур гөнаһ аның өчен инде кечкенә генә гөнаһ кебек тоела башлый. Һәм инде бу, әлбәттә, мөселман кешесе өчен, мөселман кешесе аңлый, бу дөньяда аның өчен зур газап. Чөнки ни өчен дигән вакытта, беләбез, зур бәхетсезлек. Чөнки ни өчен дигән вакытта, Бу дөньяда иң зур бәхет, Аллаһы Тәгаләгә итагатьтә булып, шушы туры юлдан, чиста юлдан, пакь юлдан бару. Һәм инде зур бәхетсезлек ул да булса, шайтан вәсвәсәсенә бирелеп, сул якка кереп китеп, сул юктан, сул, сул яктан бару, сул юлдан бару һәм инде пычрак, гөнаһлы гамәлләр кылып яшәү. Моның дәлилен эзләп ерак китәсе юк. Моның дәлилен эзләп ерак китәсе юк, чөнки ишетергә туры килә, күрергә туры килә шундый кешеләрне, кайсылары тормышларының күп кенә өлешләрен бозыклыкта яшәп, дин юлына басканнан соң, туры юлга, һидаять юлына Аллаһ Тәгалә аларны бастырганнан соң, алар инде сөенеп бетә алмыйлар. Ни өчен шушы юлга алданрак басмадым икән дип тә шундый сүзләрен дә әйтәләр. Ләкин һәрбер нәрсәнең үзенең вакыты, әлхәмдүлилләһ, әйтергә кирәк, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә кирәк, Аллаһ Тәгалә инде сиңа насыйп иткән шушы юлга, дин юлына басарга. Һәм чыннан да, менә бу дөньяда нинди генә кеше, никадәр генә шушы дөньяның нигъмәтләре белән ләззәтләнеп яшәсә дә, шушы дөнья инде, мисал өчен, үтеп киткәннән соң, бөтен шушы ләззәтләре онытылачак, ә аның өчен газабы калачак. Һәм шулай ук кеше Аллаһы Тәгаләгә итагатьтә яшәп, шушы юлда күп кенә тырышлыкларын күрсәтеп, сабырлыкларын күрсәтеп яшәгән булса, авыр, шушы юлда авырлыклар күреп яшәгән булса, шушы дөнья үтеп киткәннән соң, аның инде бөтен авырлыклары онытылачак, ләкин аның өчен әҗер-саваплар калачак, иншаллаһу тәгалә. Һәм инде бу чыннан да шулай, менә дөньяви күзлектән карасаң да, мисал өчен, студент, әйтик, студент, Ул үзенең дүрт ел вакытын, мисал өчен, каядыр, әйтик, мәдрәсәдә укый дип әйтик, менә безнең күзлектән, безнең мисал, дини мисал китерсәк, мәдрәсәдә укый дип әйтик бер шәкерт. Һәм инде аның, аның ике юлы бар. Шушы дүрт ел вакытын, дүрт, өч, дүрт, биш ел вакытын инде ныклап-ныклап динне өйрәнеп, Коръәннәрне ятлап, хәдисләрне өйрәнеп, дин гыйлемнәрен өйрәнеп узгару. Һәм икенче юлы бар. Шушы, ул бит инде, мисал өчен, авылдан, әйтик, авылдан, авылда туып үскән булса, авыл мәктәбен тәмамлаган булса, зур шәһәргә китеп, шушы зур шәһәрнең төрле, зур шәһәрдә төрле кызыклы урыннарга йөреп, шул, шулай, шушы рәвешле, шушы өч, дүрт, биш елын сарыф иткән булса, икесенең ике нәтиҗә килеп чыга ахырда. Берсенең нәтиҗәсе, Тырышлык күрсәткәннең нәтиҗәсе ул да булса, ул инде зур гына гыйлемнәр туплый, Аллаһы Тәгаләне таный башлый, Аллаһы Тәгаләгә якыная һәм инде шуның белән шушы юлга юлдан бара. Һәм икенчесе, шушы өч-дүрт ел вакыт үткәннән соң, карый әйләнеп, Коръәнен дә яттан белми, мисал өчен инде башка гыйлемнәрен дә белми, һәм инде Аллаһы Тәгалә белән дә күңеле бәйләнмәгән, һәм инде аның нәтиҗәсе шушы була. Ләкин икесенең дә шушы беренче мисал, тырышлык күрсәтеп яшәгән шәкертнең дә шушы күрсәткән авырлыклары, күрсәткән сабырлыклары инде онытылган була. Ләкин аның нәтиҗәсе кала. Һәм инде икенче мисал шушы тырышлык күрсәтмәгән, төрлечә үзенең нәфсесенә бирелеп, шушы өч, дүрт, биш ел вакытын сарыф иткән шәкертнең дә шушы үтәгән, ягъни шушы яшәгән рәвеше онытыла. Күргән ләззәтләре, күргән, әйтик, шушы дөньядан алган, шушы өч, дүрт, биш ел эчендә алган рәхәтлекләре онытыла. Ләкин аның нәтиҗәсе инде әз генә аерылып тора теге икенче шәкерткә караганда. Шулай итеп, инде безнең гөнаһ кылу да шул мисалда. Шушы тормыш үтеп киткәннән соң, инде безнең шушы дөньяда яшәгән Шушы дөньяда күргән авырлыкларыбыз да һәм күргән ләззәтләребез дә барысы да онытылачак, ләкин аның өчен әҗер-савапмы, яки, ләки, ләкин, яки газапмы, алар инде калачак. Инде гөнаһ кылу безнең тормышыбызны ямьсезли, пычрата торган бер күренеш. Һәм Пәйгамбәребез дә салләллаһу алейһи вә сәлләм ның хәдисен беләбез, ул әйтте, Гөнаһ ул шундый гамәл, кайсысыннан соң күңел әрни, тетрәнә, тынычлык таба алмый. Менә бу инде таза, саф, камил күңел турында сүз бара. Ягъни кешенең күңеле әле бозылмаган булса, бозылып, бозылып җитешмәгән булса, аның күңеле әрни инде гөнаһлы гамәл кылганнан соң. Һәм бу инде мөселман кешесе өчен үзенә күрә бер нигъмәт булып тора, бер күрсәткеч, индикатор булып тора. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең газабына ирешмәү өчен бер шундый яхшы бер генә, яхшы гына бер нигъмәт булып тора. Мисал өчен, табигый газ. Табигый газның, әйтәләр, исе юк. Исе юк. Ләкин шушы табигый газ, беләбез, аның шундый бер сыйфаты бар, ул да булса инде шартлау. Шушы табигый газның исе булмау сәбәпле, аңа инде шундый махсус бер ис кушалар, ис кушылган. Ни өчен? Кеше сизеп алсын өчен. Кеше сизеп ала да шушы исне, газ чыгып утыра кайдандыр дип эзләп табып, инде кранны яба. Һәм зур һәлакәттән имин кала, шартлаудан имин кала. Шуның кебек, мөселман кешесе дә шушы күңеле әрни башлаганнан соң вакытында шушы сәбәбен табып, тәүбәгә кайтса, ул шулай ук инде Аллаһы Тәгаләнең газабына дучар булмый, иншалла, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә генә ирешер, иншаллаһу Тәгалә. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Кул я гыйбадиялләзина асрафу аля анфусихим ла такнату мин рахматиллаһ, инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа, иннәһу һувал гафурур рахим. Садакаллаһул азим. Бу безнең Әз-Зумар сүрәсенең 53 нче аяты. Кул я гыйбадиялләзина асрафу аля анфусихим. Үзләренә каршы гамәл кылучы минем колларыма әйт, Лә тәкънату мин рахмәтилләһ, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә өметегезне өзмәгез, инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа, дөреслектә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бөтен кылган гөнаһларны бөтенесен дә гафу кыла, иннәһү һүәл гафурур рахим, дөреслектә Ул гафу итүче, рәхимле. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең мәшһүр булган хәдисен беләбез, Куллү бәни Адәмә хатта вә хайрул вә хайрул хаттаин әт-тәввабун. Ягъни, дөреслектә бөтен адәм баласы да хаталы, гөнаһлар кылучы. Моннан качып булмый. Гөнаһлар кылудан качып булмый. Чөнки без зәгыйфьләр, чөнки без пәйгамбәрләр түгел, безнең гөнаһсыз дигән андый сыйфатыбыз юк. Ләкин, Вә хайрул хаттаин әт-тәүвабун, иң хәерле, шушы гөнаһлар кылучыларның иң хәерлесе ул да булса, кайсылары гөнаһ кылганнан соң тәүбәгә кайталар. Һәм шуның белән инде Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә дә ирешәләр, иншаллаһу вә тәгалә. Аллаһ Тәгалә инде насыйп итсен һәрберебезгә дә шушы дөньяда яшәгән вакытта Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп, булдыра алган кадәр тыйганнарыннан тыелып яшәргә, Гөнаһ кылдыкмы, шул ук мизгелдә гафу сорап, тәүбәгә кайтып, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүчеләр җөмләсеннән булырга, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә кылган Фирдәүс җәннәтләренә ирешергә Аллаһ Тәгалә һәркайчаларыбызга да насыйп әйләсә иде. Амин. Бәрәкәллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръәнил газыйм, вә нәфәгънә вә иякүм бил аяти вәз-зикрил хәким, иннәһү һүәл гафурур рәхим, әл-җәвадул кәрим, әл-галийюл газыйм. Әс-сәми'уд дуа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى أكبر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة.